Соба районына эш сәфәре белән Россия Федераль архив агентлыгы җитәкчесе урынбасары Андрей Юрасов килде. Ул Соба муниципаль архивындагы эшләрнең торышы белән танышты. Район финанс-бюджет палатасында булды. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Мәскәү кунагын безнең җирдә Соба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов каршы алды. Район архивы җитәкчесе Альбина Сираҗетдинова архивның оешу тарихына тукталып, документларның 1929 елдан 2017 елга кадәр саклануы турында сөйләде. Бүгенге көндә анда 162 фонд исәпләнә. Муниципаль архивлар Россия архив хезмәтенең нигезе булып тора. В вашем архиве, вашего муниципального образования, вашего района хранятся документы, которые отражают историю вашего края. Это очень важно. Район архивында төбәк тарихын чагылдырган материаллар саклана. Алар 1920 елдан соңгы тарихка багышланган. Район турындагы материаллар туплану белән бергә ел саен архив аша 800-дән артык социаль запрос үтәлә. Бу чагыштырмача кечкенә архив өчен зур күрсәткеч булып санала. Татарстан Республикасында 2016-2020 елларда архив эшен үстерү дәүләт программасын реализациялау кысаларында ремонт эшләре уздыру өчен тиешле ярдәм бүлеп бирелгәннән соң биредә зур эшләр башкарыла. Ремонт ясала, 2017 елда мобиль стеллажлар урнаштырыла. 2018 елда тулысынча җилләтү системасы алыштырыла. Кондиционерлар урнаштырыла. Задача максимального внедрения в нашу архивную отрасль, в нашу архивную жизнь информационных технологий. Тармакка мәгълүмати технологияләрне югары дәрәҗәдә кертү бурычы тора. Бу юнәлештә гомумән Татарстан архивларында зур эш алып барыла. Без архив документларын читтән торып өйрәнү системасында тамырдан үзгәртәбез. Хәзер бу юнәлештә федераль дәрәҗәдәге законнарга да тиешле үзгәрешләр кертелә. Соба архивы киләчәк архивы бүгеннән башлана проектында катнашып сканерлы булды. Бүгенге көнгә 806 саклау берәмлеге цифрлаштырылган. Шушындый конкурста кабат 2019 елда катнашып оргтехника һәм күргәзмә өстәле өчен 280 мең акча алына. Бүгенге көндә Россия архив хезмәте пенсия фонды белән цифрлаштыру буенча актив эш алып бара. 2019 елда архив хезмәте районның финанс-бюджет палатасы белән Татарстан Республикасы архивы уздырган конкурста җиңү яулап 500 мең сумлык сертификатка ия булды. Бу суммага архив эшләрен штрих-кодлау буенча программа барлыкка китерелде.